Хайырлы ерте Россия бір телеканалында туры эфирда Татарстан яңалыклары студияда Идел Кыямов безнең бүгенге чыгарылышта. Киләсе 3 елга республика бюджеты нинди булыр? Бүген дәүләт советы утырышы моңа ачыклык кертә. Шын бензинны ялганнан ничек айырырга? Татарстан галимнәренең яңа ачышы. Электромобильләр арта. Казанда яңа төр техника өчен беренче заряд корылма станциясе ачылды. Бүген Татарстан дәүләт советы депутатлары көзге сессияның чираттагы утырышына җыела. Көн тәртибенә 20дән артык мәсьәлә кертелә. Парламентарийлар сайлау һәм экология кодексларына, янгын куркынычсызлыгы һәм инвестиция эшчәнлеге турындагы республика законнарына төзәтмәләр кертергә ниятли. Утырыштагы төп тема киләсе 3 елга Татарстан бюджетын кабул итү. Фаразланган 11 миллиард сум бюджет дефициты 2 тапкырдан күбрәк артырга мөмкин. Фәрит Мөхәммәтшин шушы фаразга аңлатма бирде. Бюджетның дефициты быел тәкъдим ителгән законопроектта 22 елга дефицит күрсәтелгән 24 миллиард сум акча. Бу бик күп. Аның төп нигезе шул, артып китте 11 миллиард иде. Хәзер менә без үзебезнең теләкләребезне федераль үзәк тәкъдим иткән программаларда, милли проектларда катнашыр өчен үзебезнең республикадан үзебезнең өлешне кертергә кирәк. Кертмәсәк, тегендәге акчаны алып булмый. Шуның өчен без санадык та, уйлаштык та, президент та, хөкүмәтебез дә бергәләп депутатлар белән катнашырга безгә файдасы күбрәк. Татарстан галимнәре автомобиль бензинын ялганнан саклауның яңа ысулын уйлап тапкан. Хәзер бензинны органик буяулар белән маркировкалыйлар. Җинаятьчеләр аларны үзгәртү алымнарын үзләштергә өлгергән. Казан милли тикшеренү технология университетында яңа технология кулланырга тәкъдим итәләр. Әлеге яңалык белән хәбәрчебез дә кызыксынды. Ярак юлга чыкканда автомобильгә яхшы сыйфатлы бензин салу бик мөһим. Начар сыйфатлы яки ялган бензин машинаны тиз сафтан чыгара, фильтры тыгыла. Төзелсезлекнең сәбәпләрен ачыклау өчен машина хуҗасына шактый вакыт һәм акча әрәм туры килә. Мондай очракларда автомобиль йөртүчеләр өчен заправка бәясе геометрик прогресста үсә. Шуңа күрә алар сыйфатлы яулык кына кулланырга тырыша. Хәзер бензинны органик буяулар белән маркировкалыйлар. Әмма машиниклар аларны танылган брендлар стандартларына туры китереп, алдашуны үзләштергән. Автомобиль хуҗаларының акчасын шул ысул белән кайралар. У нас есть две колбы с совершенно одинаковым бензином. Мы можем добавить в него краситель, наш собственный маркер, после чего бензин у нас приобретет свой уникальный цветовой код. Казан галимнәре шын яулыкны ялганнан саклауның яңа ысулын тапкан. Индивидуаль цифрлы код ярдәм итә. Алар квант нукталарыннан хасил була. Кристалл үзенең күләменә карап төрлечә яктыртыла. Машиниклар бу нурланышны кабатлый алмый. Квантовые точки – это наночастицы полупроводников, люминесценция которых зависит не от состава полупроводника, а от размера кристаллов. То есть, чем больше кристалла, тем люминесценция больше смещается в сторону красного цвета, чем меньше кристаллов – в сторону фиолетового. Квант нукталары нигезендә 100дән артык оригинал цифрлы кодлар булдырырга мөмкин. Уйлап табуны Казан милли тикшеренү технология университеты химиклары патентлаган. Эшләнмәне Татарстан җитештерүчеләре ягулыгында сынап караганнар. Возможно, это будет... Хәзер без патентлау стадиясендә, бәлки халыкара дәрәҗәдә дә булыр. Тикшерүләр күрсәткәнчә, без кулланган мондый форматта әлегә аналоглар юк. Әгәр эшчәнлек киң кулланыш тапса, автомобиль хуҗалары ялган бензин кулланмыйча шактый отышта булачак. Яңалык җитештерүчеләргә бензинның сыйфатына карата мөмкин булган дәгъвалар бетәргә тиеш. Моның өчен квант нукталары башлангыч була ала.
Сегодня анализ топлива производится на содержательных. Әйтик, яулык салынган машина бераз җиргә чыгатыла. Җиштирүчегә дәгъва белдерелә. Анализ ясарга кирәк. Квант нокталары аны төгәл башкаруга ярдәм итә. Топливо. Квант нокталарының тагын бер өстенлеге бензин сыйфатын ачыклаудагы җиңеллек. Сыйфатны билгеләү өчен 1 мл да җитә. Өстәвенә, мондый усул белән маркировкаланган ягулык матурак та күренә. Фанис Мөхәммәтов, Вадим Струминский, Ленар Хабибуллин, Татарстан яңалыклары. Казанның Мәскәү районы ишегалларының берсендә электромобильләр өчен беренче заряд корылма станциясе эшли башлады. Электромобилистлар саны ой сайын орта бара. Хәзер Казанда әлеге техникадан 150-дән артык кеше файдалана. Барысына да зарядкага керергә кирәк. Торак йорт ишек алдындагы беренче заряд кырылма станциясе Декабристлар урамында ремонтланган 150 номерлы йортның парковкасында барлыкка килде. Аңа шлагбаум белән аерым машина урыны биргәннәр. Электромобильләрне карап тоту бензинга караганда 3 тапкыр арзангарак төшә. Зарядка кырылма станциясенә керү өчен мобиль кушымта кирәк. Ул машина двигателенә бензин салу принцибы кебек, тик вакытны гына озаграк ала. Хәзерге вакытта Казанда 20-гә якын тиз заряд кырылма станциясе исәпләнә. Шул исәптән акрын кырылма станцияләре дә бар. Алар шәхси карамакта. 2019 елда 50 автомобиль булса, хәзер алар 150-дән артып киткән. Электромобильгә карап, аккумулятор батареяләренең төрле күләмнәре бар. Әйтик, кайберләре, әгәр автомобиль төзек хәлдә булып, тиешенчә эксплуатацияләнгәндә, үз зарядында 150 чакрымга якын юл үтә ала. Заманча машиналар бер зарядта 307 чакрым юл уза. Хәзер Казанда электромобильләр өчен 20-гә якын зарядка кырылма станциясе бар. Киләсе елда республика буенча тагын 50 станция урнаштыру планлаштырыла. Өстәвенә якындагы беренче елда илебездәге эш брендның электромобильләре җитештерүне җайга салырга җыеналар. Аларны КамАЗда эшләп чыгаруда күздә тотыла. Фарис Мөхәммәтов, Камилә Сәитова, Ира Хамидуллин, Татарстан яңалыклары. Бу атна ахырында Россиядә зур бәйрәм, әниләр көне. Җәннәт әниләрнең аяк астында дип өйрәтә ислам дине. Шул уңайдан тапшыруыбызны әниләргә багышланган вәгазь белән дәвам итәбез. الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رب بس الله her bir izgi amellerinizni kabul kılsan en izgi, en zor dereceli amel ol eni bulu cemaat her birimizde eniler var elbette alır isenler bu dünyadan gitkenler kimdir yetim bulup üsken üseti enisen bilmi lakin onlar buldular, lakin onlar var hem eninin hakkı en büyük. En birinciden Rabbimiz Subhanahu ve Teala Kur'an kitabında eti eni ayak astında cennet bizge isketişire. Yani eğer de eti enilerimiz en birinci orunda eniyimiz bizden riza bulmasa, bizge behil bulmasa biz cennetke kire almayız. Allah Teala şunlardan saklasın idi. Kaybir eniler şaltıratıp gelip zorlana ulam üsken tırışkan, yakşı işte işli, ülengeç mini unutkan, şaltıratmaydı, halimni bilmeydi. Cemaat mene şuşu ol, kim eninin halin bilmey, kim enige şaltıratmaydı, nişik cennetke kirge ezirlene, nişik onun gailesi bəxitli bulsun, nişik onun balaları bəxitli bulsun deyip dili, çünkü özü enisin rencide. Allah Teala saklasın, şuna hürmetli balalar, biz eni eti turunda unutmayık. Onların haklarını bozmayık. Onlar yanına kilik, hallerin bilik, buluşuyuk, yardım etik. Enilerge yardımşan, buluşan, daimi ravuşta bulağız. Bir eni kilgen, jılap kilgen, Hazret, dua kıldığız. Oğlum isen sağ bulup armiyadan kayıttı. Yakşığına işke kirdi. Zarplat ala başladı. Zarplat alğaş. İşe hem mine kul kutere. Cemaat, nişik. Enige kul kuteru, nişik, enige ağır söz eytu, ul en alı günahlardan Allah Teala saklasın, şu kişiler tevbe kılıp, eni yanına kilip, kulların ubib, uzun kışaklıp, eniyim gafu kıl deyip tırışsınlar, eni hakkı büyük, eni ayak astında cennet. Bir neçə minuttan soң biz devam iterbiz, alдағы minutlarдағы temalar turunda qısqaça məlumat. Kış bavay bulasığız kiləmi, Tübən Kamıda Яңа yıl xeyriyyə tamaşalarında buluşurğa tilövçilər üçün aksiya elan edildi.
Тәлгат Галиуллин татар әдәбиятын гаҗәеп дәрәҗәдә оста тикшерә белүче, нечкә итеп анализлый белә торган язучы. Салымны түләдә тыныч йокла 1 декабрьдә 2020 ел өчен салымнар түләү вакыты тәмамлана. Яңалыклар чыгарылышын дәвам итәбез. Кыш бабай бул. Түбән Камада шундый акция традициягә керде. Кыш бабай булырга теләк белдерүчеләр, ятим балалар, авыру яки матди ярдәмгә мохтаҗ гаиләләрдә тәрбияләнүче сабыйлар, коррекция мәктәпләрендә укучылар, ветераннар йортында яшәүче ялгыз кешеләр өчен үткәрелә торган яңа ел тамашаларында катнаша ала. Яңа ел бүләкләрен йөздәгән бала һәм өлкән кеше көтә. Бары тик сезнең ярдәм белән генә без аларга чын яңа ел тылсымы бүләк итә алабыз дип яза оештыручылар. Балаларга уенчыкларны экранда күрсәтелгән адрес буенча кабул итәләр. Яңа ел алдыннан кыш бабай аларны мохтаҗларга өләшә. Татар әреме буламы? Бу сорауга җавапны хәбәрчебез Ләлә Зәйнуллина белә. Улы буын галимнәргә, әдәбиятчыларга сокланып дуеп булмый. Өлкән яшьтә дә алар гел өйрәнүдә, халык арасында, һаманда иҗат итүдә. Гомерен татар халкына, татар фәненә багышлаган фидакарь затларның берсе Тәлгат Галиуллин. Фәннәр докторы, профессор, әдәбият галиме, язучы, меңләгән студентларның укытучысы һәм остазы ул. Филология һәм мәдәният ара багланышлар институтында Тәлгат Галиуллинның Татар әреме китабын тәкъдим итү кичәсе узды. Һәрбер күңелгә җилләр, сулар тавышы күк үзләренең асыл телендә. Мен бу китапны татар әреме дип атадым. Чөнки менә элек-электән татар әреме ул үзе бер яктан ачы, икенче яктан әйтәләр инде кешене сәламәтләндерүгә шактый өлеш кертә дип. Мин аны бик уйлаган юк иде, ышанам, моны издереп әйтә алмыйм инде хәтта. Татар әреме китабының беренче өлешендә әдипнең соңгы елларда иҗат иткән әсәрләре, повестлары урын алган. Икенче өлешендә олы шәхесләр Сибгат Хаким, Гамил Абзал, Мөхәммәд Мәхдиев, Ояз Гыйләҗев һәм Тәлгат Галиуллинның чордашлары, дуслары, остазлары хакында истәлек бәяннәре тупланган. Мөхәммәд Мәхдиев йолдызлыгы дигән әсәрен мин бик яратып укыдым, чөнки Мөхәммәд абый минем остазым, укытучым иде. Алар Тәлгат абый белән бик якын дуслар булдылар. Менә ул безгә студент вакытта лекция сөйләгәндә Тәлгат абый турында мәзә әйткәндә аны мактап беренче сүзне әйтмичә калмый иде. Бик якын дуслар булдылар һәм ул дуслыкны шушы татар әдәбият тарихында гәүдәләндереп калдырган өчен Тәлгат абый өчен тагын тапкыр рәхмәт. Тәлгат Галиуллин язудан әле дә туктамый, әдәбиятка хезмәт итә. Татар әреме дип бик шундый символикта, бик мәгънәле дә исем белән аталган китап. Галимнең һәр эшчәнлегенең һәр юлында чагылыш тапкан. Монда аерым бер бүлек әдәби әсәрләргә, бәян, хикәя, повестларга. Тәкъдим итү кичәсендә КФУның филология һәм мәдәният ара багланышлар институты галимнәре, Бәйрәм фольклор ансамбле, Илфак Хафизов җитәкчелегендәге Мизгел яшьләр театры, Яшьлек бию ансамбле чыгыш ясады. Халкыбызның мәдәни мирасы гаҗәеп бай. Аны әле тагын да өйрәнәсе, туплыйсы бар. Халык саны буенча Россиядә икенче урында торган милләтнең моңа мөмкинлекләре дә, хукукы да бар. Милләтебезнең күңел киштәләре елдан-ел байый барсын дигән теләктә бүгенгә саубуллашам. Хәзер актуаль әңгәмә сәхифәсе сүзне коллегам Гөлназ Ибраһимовага бирәм. 1 декабрьдә физик затларның күчемсез милеккә, җиргә, транспортка 2020 ел өчен салымнар түләү вакыты тәмамлана. Татарстан радиосының иртәнге турдан-туры эфир тапшыруы салым түләүдәге яңалыкларга, ташламаларга, салым белешмәләрен җиткерү формаларына багышланды. 5 санлы район ара салым инспекциясе бүлек җитәкчесе Мөнир Чайдуллин барысы турында да тәфсилләп сөйләде, салымнарны түләүдә тыңлаучыларны борчыган катлаулы сорауларга җаваплар бирде. Студия кунагыннан без дә телевизор караучыларны кызыксындырган кайбер сорауларга җаваплар алдык. Мөнир Әмирович, хәерле иртә. Салымнар түләү турындагы белешмә хәбәр нинди алымнар белән җиткерелә?
салым төләр турында белешмә хәбәр ике төрле ысул белән җибәрелә. Беренчесе, физик затлар федераль салым хезмәте сайтында шәхси кабинет ачкан очракта аларга җибәрелә электрон рәвештә үзләренең шәхси кабинетларына һәм бу очракта инде кәгазьдә җибәрү каралмаган закон буенча. Һәм икенче ысулы ул инде кемнең шәхси кабинеты юк, аларга почта бүлекчәләре аша кәгазьдә салым түләү хәбәрләре җиткерелде. Интернетта салым төләүче физик затның шәхси кабинетін ничек ачарга? Шәхси кабинетны ачу бу ирекле рәвештә каралган. Һәрбер салым түләүче теләгән очракта шәхси кабинет ача ала. Бу шәхси кабинет федераль салым хезмәте сайтында налог.gov.ru адресы буенча безнең сайт урнашкан. Һәм аның ачуның ике төрле юлы бар. Беренчесе, теләсә кайсы салым инспекциясенә кирип логин, пароль алырга кирәк бер тапкыр. Без аны тиз арада эшләп бирәбез. Моның өчен шәхсән үзенә килеп паспорты белән килергә кирәк салым инспекциясенә һәм логин, пароль алып була. Икенче юлы шәхси кабинетка кирергә мөмкин ЕСИЯ аша дип әйтәбез инде. Бу единая система идентификации, аутентификации дигән аббревиатуралар буенча кирергә була. Моны инде күп функцияле үзәкләрдән алырга була. Менә шушы юллар белән физик зат үзенең шәхси кабинетін ача ала. Әмнә интернеттан файдаланмаучыларга, бигрәк тә өлкәннәргә яки инвалидларга нишләргә? Монда инде интернет белән эшләү ул шулай рәвештә кем булдырала ул эшли, мөмкин яшьләр күбрәк инде куллана интернетны шулай бит. Әгәр дә куллану булмаса, инде мөмкинлек булмаса, бу очракта монда кәгазьдә мөрәҗәгать итәргә була, безгә мөрәҗәгать язып җибәрергә була. Почта бүлекчәләре аша яисә үзеңә кирип мөрәҗәгать калдырырга була һәм без инде билгеләнгән вакытларда әлеге мөрәҗәгатьләргә кәгазьдә җавап бирәчәкбез. Ләкин шуны әйтәсе килә, бүгенге көндә инде интернет заманында безнең көннән-көн интернетны электрон рәвештә куллану алга таба бара һәм инде безнең шәхси кабинет ачучылар да күбәя һәм шулай электрон хезмәтләрдән куллану безнең бит бар инде менә дәүләт порталлары алар аша күп функцияле үзәкләр аша мөрәҗәгать итәргә була. Моның төрле юллары бар һәм салым өлкәсенә булган сорауларга тиз арада аңлаешлы җаваплар алу мөмкинлеге тудырылган. 1 декабрьгә кадәр салым белешмәләре килмәсә, салым түләүче нишләргә тиеш, пени билгеләнәме? Битне белеп торабыз, һәрбер безнең милек хуҗасы елга бер тапкыр милек салымын түләргә мәҗбүри. Бу безнең Россия Федерациясының конституциясендә, тип законында язылган 57-нче маддәсендә әлеге беркетмә бирелгән. Һәм инде без үзебезнең милегебез була торып салым килмәгән очракта борчылырга тиешбез һәм уйланырга тиеш, ни өчен килмәгәнен. Шуңа күрә монда мөрәҗәгать итәргә була салым инспекциясенә. Аның бердәм контакт үзәк телефон номеры бар, бик җайлы һәм уңайлы анда шалтырату мөмкинлеге. Номеры аның 8800 222 222 2 номеры. Әлеге номерга шалтыратып тулайым җавап алырга була. Кирәк очракта инде теләсә кайсы салым инспекциясе белән таштыру мөмкинлеге бар һәм инде сезгә җавап бирәчәкләр салым түләү кәгазьне өчен килмәгәнен. Ул яисә 100 сумнан азрак исәпләнгән булган очракта, яисә арты түләнгән салымнар булып инде, ул салымнар түләнәсе салымнар өчен менә беркетелеп зачет ясалган булса, ул вакытта салым түләү хәбәрләре килми. Ләкин шулай да түләү вакыты җиткәнче 1 декабрьгә хәтле әлеге сорауларга ачыклык кертергә кирәк. Чөнки безнең милек салымнарын түләү вакыты 1 декабрьгә билгеләнгән. Ул вакыттан түләмәсәк, безгә инде 2 декабрьдән пеня исәпләнелә башлый һәм инде салым суммасына өстәп пеня суммасында түләйсе була. Кайсы категория кешеләр салым ташламаларыннан файдалана? Без салымнан исәпләгәндә менә алган хәбәр нигезендә салым түләүчеләргә ташламаларны исәпләп җиткерәбез. Алар шулай салым түләү хәбәрләрендә күренә. Бу инде беренче датта пенсионерлар, безнең инвалидлар. Без шуны әйтеп битәргә тиешбез, пенсионерлар безнең азат ителәләр милек салымыннан, бер төрле милектән, бер йорттан, бер фатир яисә бүлмә, бер гараж яисә машина урыны һәм шуңа өстәп 6 сутый җир салымыннан азат ителәләр. Бу очракта без әлеге хәбәрне алабыз пенсия фондыннан, кемнәр пенсия яшенә җитте, яисә пенсия алдындагы яшьтәге гражданнар турында шул алган хәбәр нигезендә салымнарны исәпләгәндә ташламаларны автоматик рәвештә бирәбез. Әгәр дә сораулар туа икән, шулай ук салым инспекциясенә мөрәҗәгать итәргә кирәк һәм үзегезнең булган сорауларга ачыклык кертергә кирәк. Шуның өчен махсус түләү кәгазьләрен алдан җибәрәбез. 1 ай кала һәрбер салым түләүчегә җиткердек.
Һәм инде менә әлеге вакыт эчендә, әгәр сорау туган очракта, барлык сорауларыгызга җаваплар алып, 1 декабрьдә соңга калмыйча милек салымнарын түләргә тиешбез. Мөнир Әмирович, салым түләүдә четерекле проблемалы сораулар туса, кемгә кая мөрәҗәгать итәргә? Әгәр дә сорау туа икән, иң җайлы юлы шалтыратырга кирәк. Әйтеп киттек, тагын бер тапкыр кабатлыйм, безнең бердәм контакт үзәге бар, аның телефоны бик җайлы, 8800-222-222-2 номерына шалтыратырга була. Әгәр дә инде язма рәвештә аласыз килсә, язма рәвештә безгә хат җибәрергә була. Аның иң уңайлы җайлысы шәхси кабинеттан язма рәвештә безгә мөрәҗәгать итәргә була, идән чыкмыйча кына җибәреп, һәм без аңа кыска вакытта 20 көн эчендә җавап бирәчәкбез. Әгәр дә инде шәхси кабинет булмаган очракта, язма рәвештә безгә яшьсә үзеңә салым инспекциясенә кертеп чыгарга, яшьсә почта бүлекчәләре аша җибәрергә була. Монда да шулай без кыска вакытта, ләкин инде 30 көннән дә артмаган вакытта biz сорауга кагылышлы барлык җавапларын да җиткерәчәкбез салым түләүчегә. Менә шуларны тәкъдим итәр идем, сорауларга җаваплар алырга кирәк, җавапсыз калдырырга кирәкми, барлык булган милкәткә салым түләгәнче, әгәр сорау туа икән, аңа барысына да тулаем җавап алырга кирәк, инанып барлык исәпләүләрнең дөрестлегенә салымны үз вакытында түләргә кирәк булачак. Мөнир Әмирович, эчтәлекле әңгәмә өчен зур рәхмәт. Сез 5-нче санлы районара салым инспекциясе бүлек җитәкчесе Мөнир Шәйдуллин белән әңгәмә карадыгыз. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде, берничә минуттан хәерле көн Татарстан тапшыруы башлана. Студия кунагы Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министрлыгының Милли мәгариф идарәсе башлыгы Лилия Әхмәтҗанова туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елында мәгариф учреждениеләренә бирелгән грантлар турында сөйләр. Ә без яңалыклар иҗат төркеме сезнең белән сау булышабыз. Ковид вирусына каршы прививка ясатуны кичектермәгез.